Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Руслан Харисов. Алга таба кайбер темалар турында. Янгынга каршы режим, пиротехника белән сак булу һәм профилактик визитлар, гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре рейдлар уздыруны дәвам итә. Декрет юлындагы әниләрдән эшмәкәрләр ясаячаклар. Мама в духе клубы кысаларында яшь әниләр өчен яңа проект старт алачак. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 97 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шалда узган тәүлектә коронавирусның тагын 11 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 21 декабрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 41764 очрагы билгеле. Аларның 34916-сы терелгән, 167-се узган тәүлектә. Янгынга каршы режим, пиротехника белән сак булу һәм профилактик визитлар. 2 атна гына калган бәйрәм ялларында куркынычсызлыкка аерым игътибар биреләчәк. Кагыйдә буларак, яңа ел бәйрәмнәре тырышып әзерләү, шашлыкка бару һәм салют җибәрү өчен сәбәп булып тора. Шәһәрдәшләр рәхәтләнеп ял иткәндә полиция, гадәттән тыш хәлләр министрлыгы һәм социаль хезмәтләр янгын профилактика буенча рейдлар оештыра. Салют инде традицион һәм яңа елның рәсми символы диярлек. Декабрь айында шәһәрдә пиротехника кибетләре саны арта, әмма петарданы бар кеше дә сатып ала алмый. Ограничения есть по возрасту, от 16 лет продаем пиротехнические изделия. Пиротехниканы куллаганда куркынычсызлык кагыйдәләре дә бар, аларны сатучылар һәр сатып алучыга мантра кебек кабатлый. До половины коробку ее закопаем в снегу плотно, чтобы она держалась хорошо, чтобы ветер ее не качала. Если будет крышка, оторвать крышку, чтобы ветер ее не закрыл, а то ничего не увидит. На балконе, в машине, в гараже нельзя держать. Будут сырые, ничего не увидят, не загорится ничего. И подальше от детей, в комнате, на кухне, за шкафом, на антресоле где-то, за диваном спрятать от детей подальше. Янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләре турында гадәттән тыш хәл министрлыгы хезмәткәрләре дә искә төшерә. Бәйрәм ялларында алар республикада 20 декабрьдән 9 гыйнварга кадәр гамәлдә булган махсус янгынга каршы режимны бозучыларны ачыклаячак. Будут также проводиться рейды по выявлениям использования продажи пиротехнических изделий в неустановленных местах. При выявлении фактов применения пиротехнических изделий в нарушение постановления Кабинета министров Республики Татарстан будут применяться меры административного воздействия. Руслан Усимов шулай ук шалда салют ату өчен бар тик 3 майданчык билгеләнүен искәртте. Булар Җиңү паркында, Раскольников урамындагы шәһәр пляжында һәм ГЭС бистәсендә строитель стадионы артында. Бу урыннар янгын сүндерү чаралары белән җиһазландырылган. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Ленар Султанов, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Әгәр сезне дә борчып торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Хәбәрләрегезне WhatsApp ашада юллый аласыз. Фото һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 номеры буенча көтеп калабыз. Декрет юлындагы әниләрдән эшмәкәрләр ясаячаклар. Мама в духе клубы кысаларында яшь әниләр өчен яңа проект старт алачак. Әйтергә кирәк, Мама в духе клубы шәһәребездә әле 1 ел гына эшләп килә. Ул декрет юлындагы хатын-кызларга социаль һәм психологик яктан ярдәм итү өчен ачылды. Теманы хәбәрчебез Лилия Хабибҗанова дәвам итә. Ике бала әнисе Алия Фатихованың декрет юлында булуына инде 4-нче ел. Мәшәкатьләреннән арынып, яңа шөгыль табырга булдым ди. Элек фитнес-инструктор булып эшләгән шәһәрдәшебез хәзер тегүче һөнәрен үзләштерә. Я для себя отшила костюм, платье, все под руководством Ольги Михайловны, все контролирует, подсказывает, и изделие получается уже непосредственно под свои размеры. Мама в духе клубы кысаларында 86 яшь әни тегү курсларын үткән. Бирдә аларны бәйләргә, җырларга, матур итеп бизәнергә дә өйрәтәләр. Хәтта фитнес, табиблар белән туры элемтәдә оештыралар. Һәм иң мөһиме, әниләр клубка балалары белән килә ала. Минем да беренче тапкыр монда ЛФК занятиялары, дорожкадан йөриләр балалар, мелкая моторика белән шөгыльләнәләр. Миңа бик ошый, тагын киләбез.
Мама в духе үзәге Әлмәт шәһәрендә эшләүче клуб үрнәгендә булдырылган. Ул үй мәшәкатьләреннән арыган декрет ялындагы әниләрнең кәефләрен күтәрү, аралашу өчен каралган. Үзәктә әниләр белән психолог та эшли. Я провожу индивидуальные консультации с мамами, которые обращаются к нам с разными жизненными проблемами, связанными с декретом в первую очередь, с эмоциональным состоянием в этот момент, но и с любыми другими жизненными сложностями. Мы разбираемся с ними как лично, так и проводим групповые тренинги. Тиздән яшь әниләрдән эшмәкәр ясарга да телиләр. Клубта алар өчен яңа курс әзерләнә. Будет очень много полезной информации, как начинать, с чего начинать, как нужно вести страницу в социальных сетях, как нужно заходить на маркетплейсы, как финансовая грамотность и, конечно же, вопросы с налогообложением, чем хорошо быть самозанятым. Бер ел эчендә Мама в духе үзәгендә 2000-нән артык декретта утыручы әни шөгыльләнергә өлгергән. Биргә килергә теләүчеләр арта бара, ди клуб җитәкчесе. Шуңа күрә ГЭСта тагын шундый ук клуб ачырга җыеналар. Бу юлы ул шәһәрнең барлык хатын-кызлары өчен каралачак. Яшь ягыннан шикләр булмаячак. Лилия Хабибҗанова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Шоллы язучылары Роберт Миннуллин исемендәге әдәби премиягә лаек булдылар. Балалар һәм үсмерләр өчен иң яхшы әдәби әсәр конкурсы нәтиҗәләре билгеле. Шәһәрдәшебез Рәшит Бәшәров иң яхшы балалар шигыре номинациясендә җиңү яулады. Иң яхшы прозаик әсәр номинациясендә Айгөл Әхмәтвәлиева 2нче урын, Әлфия Сиддыйкова 3нче урынга лаек булды. Бүләкләрне Татарстанның мәдәният министры Ирада Аюпова һәм Роберт Миннуллинның тормыш иптәше Клара Миннуллина тапшырды. Филләр шоуы, йырткыч юлбарыслар һәм орысланнар, пычак ыргытучылар һәм башкалар. Бер туган гендерларның яңа ел цирк тамашасы кабат яршалыда. Цирк Россияның һәм Европаның күп кенә шәһәрләрендә тамашачылар йөрәген яулап өлгергән инде. Сез дә гомерегез буена күңелегездә калачак искиткеч хис кичерешләрне алырга өлгөрегез. Яршаллы бер туган гертнерлар тамашасыны беренче тапкыр гына кабул итми, бу юлы Европа артистлары чыршы бәйрәме программасын әзерләгән. Тамаша вакытында тамашачылар эмоцияләрнең бөтен палитрасында кичерә ала. Тигрлар һәм арысланнар белән номер вакытында йөрәк табанга төшә, ә һава гимнастлары чыгыш ясаганда соклану хисе туа. Әстерхан дөяләре, Голландия, фриз атлары, филләр тамашасы шаккатыра, ә яхшы кәефне клоуннар бүләк итә. Понравились больше верблюды. Слон вообще, конечно, вызвал такой определенный восторг вообще, да. Ну и, конечно, собачки. Ну и маленькая принцесса, которая маленький клопик вышел, тоже самый интересный, вообще большой восторг. Рекомендуем обязательно сходить с детьми. Очень весело, очень задорно. Прекрасные артисты, животные. Бер туган гертнерлар цирка шәһәрдәшләрне 9 гыйнварга кадәр сөендерәчәк. Ә без искәртеп узабыз. Коронавирус инфекциясы белән авыручылар саны арта, вакцина ясатырга ашыгыгыз. Чөнки ул вирусны юктырмас өчен иң ышанычлы ысул. Үзегезне һәм якын кешеләрегезне саклагыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Новогоднее чудо с Камчатки к вашему столу. Свежий улов, чавыча, красная икра, белорыбица. С 20 по 26 декабря. Улица УТЦ Грин, остановка Глобус. Мужская верхняя одежда Nordwind с терморегуляцией. Имеются очень большие размеры. Только в магазинах Аталсу. 7 января. Концертный зал мэрии. Татьяна Буланова.